Менә бит, ничек тиз үтеп китеп бара җәйләр. Нибары 3 ай, 92 көн, күпме хатирә. Бүген җырчылар белән җәйгә нәтиҗәләр ясарбыз. Бу топ клип тапшыруы. Экраннарда мин, Гөлүс Хабибрахманов. Без башлыйбыз. Кызганыч, тапшыруның кагыйдәләре буенча бер катнашучы белән сабылашабыз. Позитив эмоциялар китерүче Шарапҗан хит-парадтан төшеп кала. Зачем йөрәкне син минем акылдавал, ләкин кычакларга рөхсәтеңне син ни тавал. Синең биюдән башымда минем суета, күңелем сиңа тарта. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә. Хәзер план буенча яңа катнашучыны каршы алабыз. Топ клипта премьера. Тамчылар тамчыга жыйыла, йылгалар йылгага кушыла. Парлашып ұшучы құшларның қанаты бәхеті құш була. Гөмірнең асылын аңлағыз, яраткан ярларсыз қалмағыз. Бар дүния утында янығыз, ялгызлык утында янмағыз. Гөмірнең асылын аңлағыз, яраткан ярларсыз қалмағыз. Бар дүния утында янығыз, ялгызлык утында янмағыз. Шәшкәләр шәшкәгә үрелә, судағы балыклар да бергә. Яраткан кешеңне табарга, яралган һәрбер җан бу җиргә. Гөмернең асылын аңлагыз, яраткан ярларсыз калмагыз. Бар дөнья утында янығыз, ялгызлык утында янмагыз. Гөмернең асылын аңлагыз, яраткан ярларсыз калмагыз. Бар дөнья утында янығыз, ялгызлык утында янмагыз. Йөрәкләр йөрәккә кушыла, күңелләр күңелне чакыра. Яраткан ярыңны табарга, сайланма бәхетең хакына. Сайланма бәхетең хакына. Гөмернең асылын аңлагыз, яраткан ярларсыз калмагыз. Бар дөнья утында янығыз, ялгызлык утында янмагыз. Гөмернең асылын аңлагыз, яраткан ярларсыз калмагыз. Бар дөнья утында янығыз, ялгызлык утында янмагыз. Бар дөнья утында янығыз, ялгызлык утында янмагыз. Ялгызлык утында янмагыз. Быелгы җәйнең күз ачып йомганчы үтеп киткәнен җырчы Зарина Хасан шуны сизми дә калган. Шуңа да карамастан берничә мөһим һәм зур эшләр эшләгән ул. Мәсәлән, яңа җырына клип төшергән.
Ул клипны сез хәзер үк экраннарда күрә аласыз. Yazlar yamga türüne Urma güller bürüde Yazlar yamga türüne Mehabetin urma gülde Yüreğime vurula Ay yüreğime vurula Ay yüreğime vurula Sındıra kurmasın Urma güller urlasın Şil sındıra kurmasın Urma güldey buli gali Kuzlar günna dinmesin Ay Kuzlar günna dinmesin Ay Kuzlar günna dinmesin Эльмира Гилфанова белән Рафил Җалалиев җәйне иң кызу эш вакыты дип исләрендә калдыра. Кардинал үзгәрешләр юк. Барысы да үз җае белән бара дип уртаклашты алар. Күпләрнең күңелләренә үтеп кергән клипларын да сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Ашуланма, қой вақытта аңламасам, сенің білән бір қазанда қойнамасам, қаршы айтып, хатырыңны қалдырғанда, yok сөзі білән, йөрәгіңні яндырғанда. Ашуланма, юққа тіліме бәғіріміні. Ашуланма, юғалтыма сені қадіріңіні. Ашуланма, сабыр болсақ ұзар барда. Ашуланып, яра салмаға әзиз жаныға. Ашуланма
Aşulanma sabır bulsa uzar barda aşulanı yara salmağa siz canığa. Aşulanıma kişilik biz yalgışlarını yalgışlarsız yazıp bulma yazmışlarını bu dünyanın konakları sinde minde aşu aşar üzgelen bizgenige aşulanma aşulanma yok edilme devrimini aşulanma yok edilmez seni kaderini aşulanma sabır bulsa uzar barda aşulanma yara salmağa siz canıma aşulanır yara salmağa siz canıma. Jырчы Рамилә һәм Рамил Хайретдиновларның кызы белән улы бик нык сөендергән. Алар ай буе мөселман лагерында мәдрәсәдә укыган. Аннан августта гади балалар лагерында булган. Күреп торганыгызча, алар быелгы җәйдән дә, балаларыннан да бик тә канәгать. Yüreğimde siyikli gaziz yarım Kanlar bilen yüreğime simit gelip küresin Suyu dolu canlarımı köklerge ışırasın Kadirlim, kadirlim, in kadirli güz nurum Yüreğimin türlerinde siyikli gaziz yarım Kadirlim, kadirlim, in kadirli güz nurum Yüreğimin türlerinde siyikli gaziz yarım Maturgilden sikimlere güzelsin gaziz yarım Nazga bulgan senin köngel yüzlerinde yaktı nur Küs karашın kamıştıra ışkın şaşıp tıravun Kadirlim, kadirlim, in kadirli güz nurum Yüreğimin türlerinde singire gaziz yarım Kadirlim, kadirlim, in kadirli güz nurum Yüreğimin türlerinde singire gaziz yarım Бар балымның тылсым кіші жаның атылған екен Сүйік есі
Шишмә кебек ургылып тулып торсын, күңелдәге күлбәләкләр табырып очып торсын. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Күпләрнең җәй көне кайда үтә? Дөрес, авылда үтә. Шуңа күрә киләсе клипны карарга тәкъдим итәм. Салават Миңнеханов белән Гүзәлем башкаруында Әнием җыры. Bu dünyalarda min iң бәхетле синең яныңда. Яшәве рәхәт, яшәве ямьле, син ясап биргән җәйләрдә тәмле. Иң җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Газизім диеп әйтәсем килә, сине уйласам кояштай көләм. Син елмайганда күңелем елмая, син моңайганда җаным моңая. Иң җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Иң җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Аллаһка рәхмәт, әнием барга, мин әни кызчык, әни син барда. Озын гомерләр сорыйм Раббымнан, әнкәй мин сине эзләп яратам. Иң җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Иң җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар.
Ә менә Айгөл Миндиярованың җәйләре бик рәхәт үткән. Яңа вакыйгалар, яллар, чит илләр, яңа үсешләр, тәҗрибәләр, яңа этап белән истә кала. Ай-ай, Айгөл, җәйләрең булай үткәч, көзендә шундый уңышлар көтсен сине. Хәерле көн. Мин эш буенча килгән идем. Сәмсез әйе, сезгә менә монда. Рәхмәт. Миңа нәрсә әйткәннәрен колагың ишетәме? Көнләшү дигән яман шир җаннарыңны үтәме? Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә, көнләшмә, син мине көнләшмә. Шынасынын аңламыйча, юк дилер бутырма. Шушындый матур дөньяны шикләр белән тутырма. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Дөрес булмаган ялганнар барысы да уйдырма. Мәхәббәтеңне сүндермә, үз үзеңнән туйдырма. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Ух, җитте булды дәшмә. Алга таба җырлы гаилә Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрәмов дәвам итә. Алар да җәйләрен продуктив үткәргән, вакытларын күбрәк балаларга һәм иҗатка биргәннәр. Мәсәлән, TMTV Production командасы белән шәп гаилә клипы төшергәннәр. Бергәләп карыйк әле. Рәхмәт сиңа барсы өчен оныттыра белгәнеңә. Өмет итми артык сүзләр мине ихлас сөйгәнеңә. Рәхмәт сиңа озак еллар күзем булып көткәнеңә. Назарыңны миңа биреп, бик бәхетле иткәнеңә. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә. Күңелләр көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә. Күңелләр көткәнеңә.
рәхмәт. Рәхмәт сиңа ялгышлардан безне саклый алганыңа, бернигә дә карамыйча минем белән калганыңа. Рәхмәт сиңа юлларымда авыр чакта очраганга, ышыклаган өчен җилдән алып кайнар кочагыңа. Йөрәгеңә керткәнеңә, җаңа якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җаңа якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, йөрәгеңә керткәнеңә, җаңа якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җаңа якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җаңа якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җаңа якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә рәхмәт, рәхмәт. Топ клип хит парадын ямлы төркеме дәвам итә. Алар җәй көне таң җырына клип төшергән. Матур кадрлар булсын өчен чын-чынлап иртән таңны каршы алганнар. Аннар икенче локациягә барганда урман буйлап адашып та йөргәннәр. Шулай ук бу җәйдә Баку шәһәренә Сабан туйга да барып кайтканнар әле. Уңган булган кызларның җәйләре дә менә дигән булып узган. Ә хәзер шул клипны карауга күчик. Күтәрелә томан, бишек жарасыман, аңламың таңнар атқанында. Таңым таңының жаран, туған яқының мұңан, шаңлап шешімәләр ағанда.
Аймай Тәуге нурлар күлге сибелә Талпалдырдан ишек Күзім яшел ишек Тағын сине дә синде тибірәлә Талпалдырдан ишек Күзім яшел ишек Тағын сине дә синде тибірәлә Туғайларың кезіп, соларыңда езіп, сені дәгіне яшисің. Сені дәгіне яшисің. Сені дәгіне яшисің. Иң актуаль яңалыклар һәм төрле кызыклы конкурслар безнең социаль челтәрләрдә. Ә карамый калган тапшыруларны tmtv.tatar сайтында карый аласыз. Сәләмәтурым. Без синең белән инде күптән таныш. Һәм мин сине алып барасым килә. Миңа булган бик якын җиргә. Анда шундый рәхәт. Минем күңелләрем тула. Анда мин всегда позитив, та энергия җыям. Һәм мин сине таныштырасым килә үземнең якын булган дусларым белән. Киттекме? Киттек. Моң дарьясы ағлада минем күңлем түреннән Дуслар бергә шарылыйк әле шарыларым шаны йөрәктән Менә шушы урын инде ул. Сизәсеңме? Нинди һава монда. Ә менә булары минем дусларым. Менә монсы Ракель, Фердинанд, Митхун. Әйтегезче, кемнәр тапкан, кемнәр уйлап чыгарган Моңлы итеп шаралар шаралау шигырене кигә салган Моң дарьясы ағлада минем күңлем түреннән Дуслар бергә шарылыйк әле шарыларым шаны йөрәктән Моң дарьясы ағлада минем күңлем
Эстраданың тагын бер популяр гаилә дуэтын да җырлатыр вакыт җитте. Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимовның җәйләре яңа сезонга әзерлек белән истә кала. Яңа образлар, җырлар өстендә бик җентекләп эшләгәннәр алар. Шул арада бик яхшы клип та төшергәннәр һәм ул клип топ клип хит парадында лаеклы урынын яулады. Карыйбыз. Единственный человек, которому можно доверять все свои секреты, это муж. Он никому не расскажет. Он ведь даже не слушал. Менә бүген булса соңга калмасаң ярамый димме син, а? Ничә мәртәбә язлар үтелгән, ничә ялгышып күңел кителгән. Дәшәмен сиңа, дәшәм иргәле, күрешмәдек соң, нигә иртәрәк? Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Күпме гомерләр заяга үткән, кире кайтарып, булса икән. Ник яннарыма сыңарып килде, ник күренмәдең, син кайда идең? Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Туялмый сине, Күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Ә менә җырчы Рафис Калимуллинның җәе бик продуктив үткән. Бу җәйдә авылда әти-әнисенең теләген үтәп, мал-туар җыярга булганнар. Ә иҗатка килгәндә ул көчле репертуар әзерли, киемнәр тектерә. Кыскасы сәхнәдә үзен иркен тота башладым дип сөенә Рафис. Аның чираттагы шәп клибын карыйбыз.
Хыялымда көтәм сине хыялымда Күптән инде булмасаң да яннарымда Кабат яшәү көче табып Упкыннардан шиткә чабып Тормыштан тәм сөю табып Кабат туам Бер гомергә ике язмыш сыяр әле Кара төннәр узар әле Ак балыклары алып китәр үзе белән Мин синсездә, сөюсездә яши беләм Ак балыклар алып китәр үзе белән Мин синсездә, сөюсездә яши беләм Яшеннәрдәй яшнәп яшәр көч табармын Кыялардан бәхет җырын мин җырлармын Сагыш сарган көеп янган Үткәннәргә ныка куям Язлар бирер назлар белән Кабат туам Бер гомергә ике язмыш сыяр әле Кара төннәр узар әле Ак балыклары алып китәр үзе белән Мин синсездә, сөюсездә яши беләм Бәхетсезме, бәхет эзләп Очкан былбыл Аның әле җырланасы җырлары бар Язлары бар, җәйләре бар Күзләре бар, кошлары бар Күңел бозларын эретер Назлары бар Бер гомергә ике язмыш сыяр әле Кара төннәр узар әле Ак балыклары алып китәр үзе белән Мин синсездә, сөюсездә яши беләм Ак балыклар алып китәр үзе белән Мин синсездә, сөюсездә яши беләм Мин синсездә, сөюсездә яши беләм Рамил Закировның быелгы җәе актив яллар белән истә кала. Иң ошаганы әлегә сплав диде Рамил. Гомерләр үтә дип җырлаучы Рамил Закиров бу атнада сез биргән тавышлар нәтиҗәсендә топ клип хит парадында киләсе урынны яулады. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Ну бу Рамил гел сынга кала инде ул. Эй, гомер буе шулай булды инде ул. Ойдасың инде ул. Егетләр, әйдәгез безнекен җырлыйк әле. Ой, Гомерләр үтә, ай, Шулай яшьлегемдә килә баласы
hislari Şatlıqlı iriteler kişileri Yaşılıkның tılsımlı yazıları Yoqusuz attarğan tonları Gümürler tev ütte Ay ay bakıp kütte Şulay ay yürekinin dertli yarsuı Gümürler tev ütte Ay ay bakıp kütte Şulay yaşlığımı dertliyle kollasın Qanatlı yaşlıkның ilinide Bılbıllar sayrılar көңілде İңінәрді qanatlar толмасын Мәхәббәт янәшә атыласын Гомерләр тәв үтте Ай ай бәхет көтә Шулай ай йөрәкнең дәртле ярсуы Гомерләр тәв үтте Ай ай бәхет көтә Шулай яшьлегемә дә килә каласы Жыршы Раил Үмітбаев жай ортасында бір түш көрә. Имеш, 1 сентябрь җиткәндә Раилның кәефе бик нык төшкән икән. Йокыдан уяну белән үк тәрәзәгә караган. Анда көз көнендәге кебек яңгыр ява. Шуннан тиз генә балаларын барып караган. Алар йоклаган булып чыга. Әгәр балалар урында булмаса, димәк алар мәктәптә булырлар иде. Бәхеткә Раилның бу төше шынга ашмаган. Әле җәйнең берничә көне калды. Аны да бик продуктив һәм күңелле итеп үткәреп була. Алып бирсин миңа үрелеп Алтаңның иңсірілі йылдызын Я булмаса ушың ажыйып Бүләк ит миңа ай яктысын Нурларга төренеп төннәрдә Синең өчен үзем балкырмын Йылдыз бүләк итсәң әгәр дә Түшләремә алып кадармын Нурларга төренеп төннәрдә Синең өчен үзем балкырмын Йылдыз бүләк итсәң әгәр дә
zat tugel kumel jikazga Bulgaş bulsun hisinin zurası Zur bulak suyu dip atalar Şul indi yıldızının nurlısı Nurlarga türünüp tünlerde Senin üçün özüm bakırman Yıldız bulak gitsen eğer de Düşlerime alıp kadarman Nurlarga türünüp tünlerde Senin üçün özüm bakırman Yıldız bulak gitsen eğer de Düşlerime alıp kadarman Быйыл жай башка йылларга караганда бик нык уңды дип сөенә Айгөл Мирхашимова. Чөнки аның петунья чәчәкләре өе алдында шау чәчәк аткан икән. Айгөлнең чәчәкләр яратканы клибында да күренә. Үзегез күз салыгыз әле. Yazlar көтәм ихлас күңелемнән Саф мәхәббәт килсен яңадан Уйланамын, юксынамын сине Бер көнем юк искә алмаган Өметсенми яз тамчысы кебек Йөрәгемә тамай ул яра Ялгыз җаным синсез яши алмыйм Сагышларга син мине салма Өметсенми яз тамчысы кебек Йөрәгемә тамай ул яра Ялгыз җаным синсез яши алмыйм Сагышларга син мине салма Ишет мине йөрәк тибешемне Өзмә җаным сызган бәгырене Көтәм сине нурлы йөзләреңне Назга күмче йөрәк түременә Өметсенми яз тамчысы кебек Йөрәгемә тамай ул яра Ялгыз җаным синсез яши алмыйм Сагышларга син мине салма Әллә инде күзләр җаннарымда Сары яфрак гомер юлымда Наслы язлар көтә күңел кәем Уйларымда синең турыңда Өметсенми яз тамчысы кебек Йөрәгемә тамай ул яра Ялгыз җаным синсез яши алмыйм Сагышларга син мине салма Өметсенми яз тамчысы кебек Йөрәгемә тамай ул яра Ялгыз җаным синсез яши алмыйм Сагышларга син
Җиңүчене билгеләгәнче барлык катнашучыларны искә алып чыгабыз. Гомернең асылын аңлагыз, яраткан ярларсыз калмагыз. Бар дөнья утында яныгыз, ялгыз утында янмагыз. Мәхәббәтең үрмә гөлдәй йөрәгемә үрелә. Ай, йөрәгемә үрелә. Ачуланыма, юкка телемә бәгыремне. Ачуланыма, югалтма сине кадереңне. Ачуланыма, сабыр булса гузар барда. Ачуланы, яра салмага сиз җаныга. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Көнләшмә син, көнләшмә, усалланып бер дәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте, булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, усалланып бер дәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте, булды дәшмә. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә, күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Таңлыйм таңыңа жарам, туган якының моңа. Шаңлап шишмәләр аганда. Моңдар ясы агылада, минем күңелем түреннән. Дуслар бергә чарлыйк әле, җырларым шаны йөрәктән. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Bir gömürge iki yazmış sıyar ele. Kara tünler uzar ele, uzar ele. Ak balıkları olup gider özü bilen. Min sensiz de, sevsiz de yaşay bilen. Ömürler öte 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 öte. Ay ay bakıp küte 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 küte. Şulay ay yüreğinin dertli yarısı. Nurlarga türünüp tünlerde, senin için özüm bakırman.
Яшь җырчы Айбулат Гыйләҗетдинов быел укуын тамамлаган. Аның җәе 2 клип төшерү белән дә истә кала әле. Озакка сузмыйк, әниләргә багышлап төшерелгән клипны бергәләп карыйк. Биргәнсең сине миңа, ал нурын таңнарының. Жыйгансың сине миңа, бар гөлең даланы. Биргәнсең канатлар, талпыныр чагымда. Балалык рәхмәтем жырымда шағыла. Қадірләп өстірген мен сенің жемешін, қояның гүл бақша, назы жыр сулашын. Енді бой жетсем де мен сеңа сабаймын, көңілің назылары көзіңнен таныймын. Енді бой жетсем де мен сеңа сабаймын, көңілің назылары көзіңнен таныймын. Бұларға бәрі-бір мегіне берейім, бірден бір бөлегім, туғыры ерегім. Ите қорқан әт, риза бол шошыңа, өзіңе аталған жырымны қошып ал. Қадірләп өстірген мен сенің жемешін, қояның гүл бақша, назы жыр сулашын. Енді бой жетсем де мен сеңа сабаймын, көңілің назыларын көзіңнен таныймын. Енді бой жетсем де мен сеңа сабаймын, көңілің назыларын көзіңнен таныймын. Бурышлы сиңа мин, әнкәйем алтыным, сиңа дип эзләдем дөньяның асылын. Ай белән кояшны бирим дип уйладым, үрелеп алырга жетмәде бойларым. Қадірләп өстірген мен сенің жемешін, қояның гүл бақша, назлы жел сулашын. Енді бой жетсем де мен сеңа сабаймын, көңілің назылары көзіңнен таныймын. Енді бой жетсем де мен сеңа сабаймын, көңілің назылары көзіңнен таныймын, көңілің назылары көзіңнен таныймын.
Шулай итеп бу атнада топ клип хит парадын тамамлыйбыз. Сезнең белән мин Гөлүс Хабибрахманов булдым. Киләсе очрашуларга кадәр